Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатыба койбір темалар турында кыскача. Шәһәрдә ОРВИ белән авыручылар саны арткан, авыруны ничек тизрәк җиңәргә? Халык һәм армия бердәм Тукай районыннан чиратагы тапкыр фронтка кирәкле әйберләрне озаттылар. Тизрәк терелегесе бу хәзер шоуда еш ишетелә торган сүзләр. Шәһәрдә ОРВИ белән авыручылар саны артканы бу хакта 9-нчы поликлиниканың медицина хезмәткәрләре дә сөйли. Медицина учреждениесенә мөрәҗәгать иткән пациентларның күбелеше салкын тию авырулары симптомнарына зарлана. Авыруны ничек тизрәк җиңәргә? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Здравствуйте, что беспокоит вас? У меня горло очень сильно болит, кашляю. Илдар Нуретдиновта ОРВИ симптомнары бер атна элек барлыкка килгән, шуңа күрә ир-ат медицина ярдәме сорап 9-нчы поликлиникага мөрәҗәгать иткән. Ютәлли башладым баштан, тамак авырта башлады. Аннары температура күтәрелде минем. Шул монда килгән инде теге атнада, атна ахырында. Бу атнаны температура бетте минем, но ютәл калды. Шуңа кире килергә булдым. Кабул итү вакытында медицина хезмәткәрләре пациентны башка авыруларга да тест тапшырырга җибәрергә мөмкин. У вас проверяется сейчас на коронавирус и на грипп А и В. Оба результата будут готовы. Табиблар ОРВИның беренче билгеләре булганда нәкъ менә медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Медицина хезмәткәрләре генә дөрес диагноз куя һәм кирәкле дәвалауны билгели алачак. Если заняться самолечением, то можно, во-первых, смазать картину заболевания, что может привести уже к последующим осложнениям, таким как бронхиты, пневмония, отиты, то есть вплоть может развиваться такие заболевания с поражением головного мозга и сердечно-сосудистой системы. Медицина хезмәткәрләре кисәтә, мустакил рәвештә антибиотиклар эчәргә ярамый, алар бактерияләргә каршы көрәшкә юнәлдерелгән, ОРВИ вируслы авыру. Антибиотики назначаются только в случае осложнения и когда это бактериальная инфекция. Что касаемо профилактики, наверное, самый лучший способ – это ежедневные пешие прогулки по 30 минут в день, потому что все это способствует улучшению кровоснабжения. Также актуально сделать вакцину от гриппа. Это то время с сентября по ноябрь, когда организм еще успеет выработать антитела. Хәзерге вакытта 9-нчы поликлиникада гриппка каршы 8 меңнән артык кеше прививка ясаган. Бу юнәлештә эш әле дәвам итә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолда җыллык сезоны башланды, ләкин батареялар барлык йортларда да җылынмады. Безнең редакцияга 5101 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, бүлмәләрдә шул кадәр салкын ки, кайберәүләргә өске киемнән йөрергә туры килә. Тагын күп подъездлы йортта яшәүчеләр җылыну өчен җылыткычлар һәм газ плитәләрен кабыза. Толырак алдагы материалда. Нет отопления, полы холодные. Ночью приходится утепляться хорошо. Вот видите, в каком одеянии хожу. Җылы кофта һәм шалбар, йон оек башлар һәм башмаклар соңгы көннәрдә 5101 йортында яшәүче Александр Селиванов шулай йөри. Аның сүзләренчә, фатирда шул кадәр салкын ки, 2 юрган астында йокларга туры килә. Газ включаем, подогреваемся. Ну там сторона теплая, это самое, спальня. Там и батарея греет, и солнце сидит. А кухня, зал вообще ночью аж под теплое одеяло залазишь. Иногда приходится даже вот так вот спать. Шуңа күрә өйдә өске киемдә йөрү мәҗбүри чара. Шаулар сөйләвенчә, бүлмәләрдә температура 15 градуска чак кына җитә. Җылыткычларны һәм газ плитәләрен кабызырга, җылырак киенергә туры килә. Хожу в фланелевой ночнушке, в гетрах и в овчинных тапках. Холодно, да. Залена спит внучка. Прохладно, хорошо. Сами видите, батареи все холодные. А в спальне теплее немножко. Зал и кухня холодина. Нет, даже нисколечко, ни капельки. Это вот уже сколько, а деньги-то возьмут как положено. Ну, ладно, деньги одно, холодно. Мы уже не 25, даже не 45. Не знаю, как им говорить. Вот сейчас думала зайти
в управляющем. Или бірден 01 йортында қошақ жылы булашақ соң бұл сұрауны біз Камстрой сервис идірәші компаниясы қызметкерлеріне юладық. Подача тепла в соответствии с постановлением исполкома была произведена в этот дом 26 числа. 26 числа подали дом, у нас 2 тепловых там, начали регулировку. В настоящее время регулировка проходит по стоякам. Коммуналь хезмәткәрләр аңлатуынча, жоллык бирүнең норматив вакыты 2 атна, әмма идарәче компания хезмәткәрләре барысында 5 октябрьгә кадәр җойга салырга планлаштыралар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Шолда өлкәннәр 10 көнлеге башланды. Шәһәрдә 125 меңнән артык пенсионер яши, шуларның 471 бөек ватан сугышы ветераннары. Хәзерге вакытта шәһәрдә 100 яшькә җиткән 20 граждан яши, иң өлкәненә 106 яшь. Шолда чаралар 7 октябрьдә энергетик мәдәният сараенда, шулай ук мәгариф, мәдәният, спорт учреждениеләрендә мәгариф ветераннары өчен 10 октябрьгә кадәр районнарда кайгырту акциясе узачак. Шулай ук бу көннәрдә озак яшәүчеләрне 95-100 яшьлек юбилярларны котлаячаклар. Алгысызлыкта барысына да сөйнәләр. Махсус хәрби операцияда катнашучылар туган якларыннан шифлы һәм гуманитар ярдәм алганда шулай диләр. Волонтерлар һәр вакыт халык һәм армия бердән дип өстиләр. Шуңа күрә хәрбиләргә ярдәм итәләр. Шулай итеп Тукай районнан чираттагы тапкыр фронтка кирәкле әйберләрне озаталар. Тукай районыннан гуманитар ярдәм җибәрүдә Левша кушаматлы махсус хәрби операция катнашучысы да бар иде. Ират сүзләренчә, алгысызлыкка ул 2022 ел ахырында эләккән. Бу вакыт эчендә бик күп сугышлар булган, ләкин аңа 2023 елның гыйнвары истә калган. Ул чакта алар сугышчан иптәшләре белән бергә трак пунктларның берсен азат итә. Моның өчен хәрби хезмәткәр Александр Суворов медале белән бүләкләнә. Угледарское направление. Вот, да, это было тяжелое направление, потому что сам Угледар находится на высоте и как бы достаточно тяжело работать было в том направлении. По данному конкретному населенному пункту и по прилегающим лесополкам все вместе заняло порядка 2 недель. Махсус хәрби операция катнашучысы уртаклашканча туганнарынан ярдәм алуда рухландыра. Шул исәптән балалар хатлары да, әмнә Ёлка кушаматлы хәрби хезмәткәр медикаментларга, бинтларга, марля бәйләүчләргә аеруча шатлана. Мы на передовой были младший медицинский персонал. Конечно, было здорово, когда приходила именно гуманитарная помощь с медицинскими, с медикаментами, со всем необходимым для оказания помощи. И хотелось бы сказать огромное спасибо всем людям, которые принимают, которые помогают в этом. Алгысызлыктагы транспорт сугыш кирәк яраклары, азык-төлек, эчәргә яраклы чиста су китерү өчен файдаланыла. Шулай ук автомобильләр яраланганнарны сугыш кырыннан чыгару өчен кирәк. Монда төзелеш материаллары, безнең җегетләребезгә кирәкле бик җиңел машиналар. Бу инде районыбыздан киткән 42-нче гуманитар гроз. Бик рәхмәтле без үзебезнең җитәкчеләргә, гади халкыбызга. Шушындый авыр илебезгә авыр булган вакытларда да бергә булып, нашы грузларны җибәреп. Мы для бойцов приготовили для госпиталей медикаменты, подушки специальные, чтобы не было пролежней у них, носилки. Ну, на это 3 мешка нужных вещей. Все для госпиталя. Лично мы приготовили и отправляем в этой поездке. Это далеко не последняя наша помощь нашим бойцам на СВО. Сейчас Валерий ремонтирует 42-ю машину, которую мы собираемся отправить со следующей партией. Тукай районынан махсус хәрби операция башланганнан бирле бу инде 42-нче тапкыр ярдәм җибәрү булды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Большой сольный концерт Дины Гариповой. 25 октября ДК «Энергетик». Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием и набор пациентов на бесплатное хирургическое лечение по всем заболеваниям глаз. 7 октября с 11 до 13 часов в медицинском центре «Ликон Плюс». Город Набережные Челны, проспект Чулман, 106, 48-й комплекс. Популярный блогер, набравший сотни миллионов просмотров, Влад Алмазов приглашает на шоу для всей семьи «Иллюзионист». 5 октября концертный зал Сары Садыковой. Набережные Челны. Билеты в кассе или на сайте bileton.ru. Крутые фокусы ждут вас. 6+.